Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 2021 елда пенсионерлар саны 150 меңгә җитәр дип фаразлана. Пенсионерлар белән инде эш алып барыла. 42 ел булган вакыйга чаллыны бөтен дөньяга танытты. Бүген конвейердан беренче КАМАЗ машинасы чыккан көн. Балалар яшеллекне арттыра, бакчада имән чикләвекләре утырталар. 2021 елга Чаллыда пенсионерлар саны 150 мең кешегә кадәр җитәчәк. Бүген аларның саны 148 мең. 2017 елда Чаллы пенсионерларына 24 миллиард сум акча түләнгән. Уртача пенсия күләме 12 мең 800 сумны тәшкил итә. Әлеге саннарны пенсия фондының йомгаклау утырышында әйттеләр. Очрашуда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Узган елда Чаллы пенсия һәм пособиелар түләр өчен 2016 ел белән чагыштырганда 700 миллион сумга күбрәк акча тоткан. Бу пенсионерлар саны арту белән бәйле. Ширек гасырдан соң аларның саны тагын да артачак. 1986 елда туучылар саны арткан вакытка туры килә. 10 елдан соң яңа туган балалар саны кими башлаган. Естественно, вынуждены были отказаться от ряда детских садов, зданий детских садов. Они стали невостребованными. Закрывались некоторые школы. Мы за этот период закрыли 11 школ. Где-то большие школы, где-то маленькие школы, провели оптимизацию. А потом начинается резкий рост. Начиная с 2013 года наблюдается рост. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары 2017 елда пенсия фондына карата бернинди зарлану да булмады дип белдерде. Түләүләр күләмен арттыруны сораучыларны санамаган очракта. 2018 елның 1 гыйнварыннан иминiyet пенсияларын 3,7% арттырдылар. 1 апрельдән социаль пенсиялар 4,1% индексацияләнәчәк. Узган елда социаль хезмәтләрдән баш тартучылар белән дә зур эш алып барылган. Аларның саны кими башлаган. Так, на 1 октября 2017 года всего льготников, отказавшихся от набора социальных услуг, составило 24 709 человек. Это 67,5% от общего количества получателей ЕДВ. Быел Чаллы пенсия фонды тагын 5 районга хезмәт күрсәтә. Шуңа да идарәдә белгечләр саны артты. 2018 елда дәүләт хезмәтләрен электрон рәвештә алуга зур игътибар биреләчәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген беренче КАМАЗ машинасының туган көнем. Европада авыр йөк машиналары җитештерүче иң зур заводның төп конвейерынан тәүге автомобиль чыккан көне. Бу моннан 42 ел элек 76 елның 16 февралендә була. Я шәһәр өчен генә түгел, бөтен Советлар Союзы өчен зур вакыйга. Аның шаһитләре белән бүген безнең хәбәрчеләр очрашты. 1969 елның 13 декабря КАМ автомобиль заводы төзелә башлаган көн. 5 ел узгач Европада йөк машиналары җитештерүче иң зур завод әзер була. 1976 елның 16 февралендә төп конвейердан беренче йөк машинасы чыга. Если даже вспомнить 16 февраля 1976 года, она еще у меня всегда в памяти. Тот день такое торжество было. Это музыка, это люди, это гости с политбюро, с комсомола, с центральные комитеты, а потом со всех сторон вот люди ходили. 1976 елда КАМАЗда җитештерү фондлары җитәрлек була. Алар ВАЗга караганда 2 тапкыр күбрәк була. КАМАЗда үсеш темплары рекордлы була һәм бүген дә шул темпларны саклап калырга мөмкинлек бар. Бүген бер сменада 200 КАМАЗ кабинасы җыела. 17 елга беренче тапкыр шундый күрсәткечләргә ирешәләр. Очень большая работа была проведена по логистике. Это по своевременной доставке. Цель именно была того количества деталей, которые необходимы для сборки кабины. И именно на необходимое рабочее место. Поэтому, скажем так, уменьшение времени на поиск деталей, на вот эти непроизводственные затраты, оно позволило добиться вот этих результатов. Главное, что мы добиваемся в наших новых грузовиках, это в первую очередь удобство управления автомобилем. Все современные технологии, все современные разработки, которые есть сегодня в грузовом транспорте, в грузовом автомобилестроении, мы их используем в наших сегодняшних грузовиках. 1977 елда КАМАЗда еллык план 15 мең машина булган. 40 ел үткәч 2017 елда автогигант 1 елда 38 мең йөк машинасы чыгарды. Дөнья күләм танылган КАМАЗларны җитештерү күләмен арттырырга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Нәни шәһәрдәшләр Чаллыда имән аллеясы үстерергә телим. Бакчаларда имән чикләвеге утыртуга багышланган яңа проекты башланды. Экологик дәресенең файдасы нидә? Хәбәрче без ачыклады. Если бы сухие желуди были, ребятки, что бы получилось?
Onlar засохли бы, да? Ладушки балалар бакчасында мындай эко-дәресләр еш уза. Бүген балаларга шикләүкләр һәм туфрак салынган савытлар тараттылар. Балаларга табигатьне ничек сакларга кирәклеген сөйләделәр. Ребенок, его сознание – это наше будущее. Что туда заложат родители и школа, то и прорастет. Ребенок своей рукой, высадивший эти саженцы, обретает личную ответственность за все живое. Мы делаем дубы. А как вы делаем? Расскажи. Мы берем землю, насыпаем в бутылочку и садим в володе. Я хочу, чтобы он вырос большим-большим-большим. Каким большим? Смотрите, как много деревьев. Покажи. До этого дерева. Бу шикләүкләрне эко-рассвет хәрәкәтенә Самара волонтерлары бүләк иткән, барлыгы 1000 данадан артык. Шуңа күрә әлеге эшкә күп кенә балалар бакчаларын, мәктәпләрне, хәтта студентларны да җәлеп итәргә ниятлиләр. Это будут небольшие саженцы, поэтому за ними нужно еще где-то в питомнике ухаживать. Поэтому мы сотрудничаем с Нижней Камой, где нам, я думаю, выделят небольшое место близко от города, где мы сможем за ними в дальнейшем наблюдать и ухаживать. А потом в лес. Потом в лес пересадим, да. Шаллы урманнарында имәннәр күп түгел, барлык агачларның 2%-ын гына тәшкил итәләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр Масленица уңайынан атна буе кыймаклар пешерде. Майша бу бәйрәменең төп чаралары исә иртәгә узачак. Бәйрәм 4 майданда үткәреләчәк, сәгать 12-дә Сидоровка мәдәният һәм ял паркында, Җиңү паркында уен мәйданчыклары ачыла. Азатлык мәйданында бәйрәм иртәгә сәгать 11-дә башлана. Шәһәрдәшләр өчен ярминкә оештырылачак, теләге булганнар тәмле рецептлар буенча пешерелгән кыймаклардан авыз итә алачак. Сәхнәдә иҗат коллективлары, артистлар чыгыш ясар дип көтелә. До 13:30 будет длиться концертная программа. Ведущие и организаторы мероприятия подготовили также народные игры, забавы, конкурсы, интерактивы, флешмоб на русские народные танцы. В 13:30 кульминация всего праздника – это зажигание чучела. Хәзер рекламалы мәгълүмат, ял көннәрендә гаиләгез белән бүләкләр, тәмле ризыклар һәм кием салоннар сайларга була. 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында бөтен Россия ярминкәсе эшли. Анда 90-лап предприятие безнең илнең төрле төбәкләреннән Абхазия, Иран, Белоруссия һәм Монголиядән иң яхшы продукцияләрен тәкъдим итә. Ярминкәдә сез нинди дә булса тәмле, файдалы һәм кызыклы әйбер табакчаксыз. Шие белән ысланган кита, патша балыгы саналучы лосось, мичкәдә тозланган сельдь, төньяк елгаларыннан омуль һәм муксун балыклары. Шулай ук махсус рецепт буенча фермерлар ясаган колбасалар һәм ит рулетлары. Фабрикадан булсынмы, шәхси цехларданмы, барысы да яхшы яңа. Вся продукция вкусная, красивая, во-первых, настроение поднимает. Отдыхаем, наверное, душой, очень нравится. Гурманнар өчен сырның нинди генә юк, Әстерхан чикләүге паприка белән, хәтта роза тажи исе белән дә бар. Балу тамаклар өчен Белорус, Үзбәк, Рәсәй тәмтомнары, әлләнчә төрле бал, хуш исле чәйләр. Бөтен Россия ярминкәсендә алда торган бәйрәмнәр өчен бүләкләр дә сайлап була. Модницаларга бохы стилендә киемнәр һәм аерым автор ясаган сумкалар, гарәп парфюмы тәкъдим ителә. Биредә үй һәм бакча өчен матур һәм файдалы әйберләр дә алырга мөмкин. Ярмаркада ассортимент бик күп. Күп нәрсә бар, күп тәмле ризык, әйбер бар. Ярминкәгә инде меңләгән чаллы кешесе һәм шаярыбыз кунаклары килеп әйберләр алды. Сез дә барыгыз. Бөтен Россия ярминкәсе 18 февральгә кадәр 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында эшләячәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән мин булыгыз. Бесстыжая пятница продолжается до воскресенья. В корпорации Центр и Селдом 3 дня бесстыдно низких цен. Смотрите, шустрый и компактный смартфон всего за 2777. Только с 16 по 18 февраля. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 14 по 18 февраля. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.